Театр гардеробтан башланган төсле яшьләр тукталышында үзенең йоласы бар. Ул сәламләүдән башлана. Аллаға шүкір келіп жеттім ақыры, сыңа қалмадым ба? Юқ, барды яқшы. Үлгірдің нәқ уақытына тұр келдің алмас. Аллаға шүкір. Эфирда яшьләр тукталышын. Дұрыс, эфирда яшьләр тукталышы. Сәлем. Тормыш ул театр. Біз барыбыз да әлеге тормышта бар тик актерлар диләр. Соңында шын театрда уйнаучы артистлар кем буласың инде ул салмас. Кемләр алар? Бу минем иң яраткан күптән көтеп алган сорауым. Беләсеңме? Театр дигән бинада эшләүче һәм аның сәхнәсендә иҗат итүче артистлар, алар 4-5 ел эчендә махсус училище һәм югары белем бирүче уку йортларында көннәрен, төннәрен, ашауларын онытып, ыштаннарын туздырып, күпме белем алып укучы махсус әзерләнгән профессиональ кешеләр. Һәм аннан соң алар уңышлы гына театрга эшкә кереп, иртән көндез репетицияларга йөреп, кич арып талып спектакль уйнап, һәм дә инде төннәрен үзләр төн йоклаганда үзләренең персонажларын төштә күреп саташучы, һәм дә инде шәхси тормышларын гомумән онытучы, пәрдә артына чыккач та үзләренең рольләре белән саташып йөрүче, көн сайын кешеләрне үзләренең яңадан яңа рольләре белән шатландырырга теләүче, һәм дә инде тамашачының зәвыгын арттырырга теләүче шәхесләр. Чукындыңмы син төнгә каршы дистәмана? Һәм аларның һәрберсе уникаль. Бүйек Тукайыбыз язган театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә дигән шигырь юллары көннән-көн актуальләшә бара. Укытучылар әзерли торган университетта 110дән артык эшләүче Мизгел яшьләр театры да моны һәр ел саен исбатлый. Иштәлекле премьералары белән тамашачы күңелен яулаган әлеге труппа булачак укытучылардан тора. Һәр укытучы артист булырга тиеш җитәкчеләре Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Марсель Жаббаров. Яшьләр исә биредә алган актерлык серләрен эштә генә түгел, тормышта да актив куллана. Театрыбыз 14 ел элек төзелгән иде. Менә бу ел инде без хәзер 14 елыбызды 15 елга китте. 15 сезоныбызны башлап җибәрдек. Менә хәзер инде бу ел эчендә ел сайын берәр спектакль куйдык. Әле менә узган елны без эшне куйдык, чөнки мин үземнең шәкертләрем Ләйсән Шәяхметова, аннары соң Фәнүзә Хәсәновалардан да режиссер ясарга тырыштым. Театрның горурланырлык талантлары да бар. Биредә студент елларында яраткан җырчыбыз Ләйсән Гыймаева уйнаган. Бүген инде татар эстрадасы күгендә якты йолдыз булып янучы Илназ Бахның беренче уңышларының нигезендә биредә салынган. Татар филологиясы факультеты деканы Рамил Мирзахитов та күпләргә яхшы актер буларак таныш. Әле яңа гына театр сәхнәсенә аяк басучы яшьләр дә бик өметле. Мин әлеге театрда әле быел гына катнаша башладым. Әле хәзер куя торган спектакльдә Талия ролен башкарам. Әлбәттә теге бик яшьли үлеп китә, баштан табигый дә булмады инде аны очрату ниту укып үлемгә баруын инде. Аннан соң инде күңелдә инде хәзер Алла сакласын дип уйныйм инде. Педагогика университетын тәмамлаган студентлар аспирантурада калгач та биредә тәҗрибә туплауларын дәвам итәләр. Мизгел театрында мин 7-8 ел тирәсе уйныйм. Ул башланган студент елларында дәвам итте аспирантура. Ул вакытта инде менә хәзер педагог организатор булып эшләгәндә дә шуны уйнап йөрибез. Марсель абый миңа күбрәк тискәре рольләрен биргән. Тырыша. Чөнки мин аның үзен дә яратып уйныйм. Тискәре рольдәге кешене уйнау авыррак һәм кызыграк. Чөнки әгәр дә үзең уйлап карасаң, син менә бу кеше эшләгәндә эшләмәсәң, икенче төрле эшләрең уйнарга кирәк, нәкъ менә автор язганча. Уңышның сире бер-береңне аңлап, килешеп эшләүдә. Мизгел театры артистлары бер-берсен тулыландырып торалар. Халык мәхәббәтен яуларга өлгергән театрның уңышлары да мактанырлык. Остазлары да югары бәяли. Шулкадәр талантлылар бөтенесе, зыялылар. Телләре бик матур, галәмәт матур телләре. Әйтеп бетерегез сез.
Аннары соң алар авыл балалары булгач күпкә чистарак, әйбәтрәк. Куелган театрларның һәр кайсы тамашачыны елата да, җырлата да, уйландыра да, ниндидер нәтиҗәләр дә ясарга мәҗбүр итә. Көн кадагына суккан мәсьәләләрне үзе аша үткәрә. Биредә тамашачы беренче чиратта ул студентлар. Дәрестә анализлаган әсәрләрне бөтенләй башка күзлек аша үткәрсәләр, яшьтәшләренең чын талант ияләре икәнен күреп тә горурланалар. Мизгел яшьләр театры катнашучыларының күңелендә изге уйлар ята. Әҗтәкчеләре аларның булган сәләтләрен үстерү өчен бөтен көчен куя. Кем белә, бәлки безгә аларны киләчәктә нәкъ менә Камал сәхнәсендә күрергә насыйп булыр. Италияның мәшһүр комигі Бианканелли беренче мәртәбә фиаско кичерә. Ул да булса пандемия күрсәткәндә шешәсен төшереп җибәрә. Һәм шешә ул Италия теленнән фиаско дигән аңлата. Шул вакыттан бирле без фиаско сүзен без белгән мәгънәдә аңлыйбыз. Галиәсгар Камал театры исем Татар дәүләт академия театрының әле генә эшли башлаган яшь артисты бер спектакль вакытында ялгыш кына үзенең персонажының сүзләрен онытып җибәрә. Һәм фиаско кичерәме? Юк, спектакль вакытында спектакльне туктатып фиаско кичереп торырга безнең вакытыбыз юк. Һәм шушы авыр ситуациядан чыгу юлын үз сүзләре белән ничек булса да эзли һәм таба. Яшьләр тавышының фиаско кичерергә бернинди шулай ук бернинди мөмкинлеге юк, чөнки без бар тик киләсе сюжетны карыйбыз. Курнай һәм сырнай тавышлары элек-электән халыкны шәһәр мәйданнарына Нәүрүз каршы алырга, төрки халыклары өчен яңа елның башланып китүен бәйрәм итәргә чакырган. Менә бу елда 21 март язгы көн һәм төн тигезләшү көнендә үзбәк халкы бәйрәм итә. Земля очень большая. Тормыш сине кая илтеп ташлавын бары Алла гына белә. Менә без Татарстанда һәм моңа шиксез шатбыз. Без барыбыз да төрки халык. Шуңа күрә гореф-гадәтләребез, телебез, мәдәниятебез охшаш. Татарстаныбызда барлыгы 5000-гә якын үзбәк яши һәм 1998 елда Татарстан Республикасының этно-культур төркемнәрен үзбәкләрнең милли-мәдәни автономиясе тулыландырды. Хәзерге вакытта үзбәк автономиясының якшәмбе мәктәбе эшләп килә. Андижан ансамбле мәркәзебез бәйрәмнәрендә еш кунак, хәйриячелектә актив катнашуда да аларны аерып әйтергә кирәк.
Бүгінгі бәйрәмгә исә балалар йортында тәрбияләнүче ятим балаларны, аз керемле гаиләләрне чакырганнар. Почему вас любит, меня нет? Потому что вы женаты, а я холостой. Безнең республика инде ул күп милләтле республика. Шуларның иң активлары дип әйтәсем килә минем бүгенге көндә ул үзбәкләр. Аларның әле быел үзбәк милли мәдәни автономия округына быел 10 ел. Шушы уңайдан әле аларны чын күңелдән котлап та китәсе килә. Һәм бүгенге көндә менә хәйриячелек белән шөгыльләнүчеләр арасында үзбәкләр чыннан да бик актив катнашалар. Безнең инде балалар йортларын һәм инде интернатлар, физик яктан шикле булган балаларга ярдәм күрсәтү, мохтаҗларга ярдәм күрсәтү буенча алар бу өлкәдә эш алып баралар. Инде менә шушы чит республикада үзләренең илләреннән читтә яшәп, үзләренең телләрен, гореф-гадәтләрен югалтмыйча һәм бердәм булып яшәгән халык чыннан да миңа калса мактауга лаек. Камилә Кояшның Наваи шәһәреннән Казанга 3 ел элек укырга дип күченеп килә. Туган җиреңнән ерак торганда аны күбрәк кадерлисең икән. Шуңа якташларым белән күрешкәндә үз телебездә сөйләшергә тырышабыз ди. Күп үзбәкләр өчен Татарстан икенче туган җир булып саналса да, яшьләр укуларын тәмамлап Үзбәкстанга кайтырга ашкынып тормаса да, үз гореф-гадәтләрен, бию җырларын онытасылары килми. Шуңа бәйрәм нәкъ үзбәкчә. Артистлар милли киемдә, бәйрәмнең төбелеше, канатта йөри тамашасы һәм әлбәттә кунакларны традицион ризык пылау белән сыйлау. Үзбәк халкы бик кунакчыл. Без алар үткәрә торган Нәүрүз бәйрәменә ел саен бик яратып киләбез. Безгә бәйрәм бик ашый. Шулай ук без концерт карарга, канатта жүргән җегетләрне, кызларны карарга, тәмле плов, үзбәк пловын ашарга киләбез. И на праздник с целью, чтобы Без монда Үзбәкстанның Ташкент шәһәрен сагынганга, улыбызга үз мәдәниятебезне күрсәтергә һәм сезне дә аның белән таныштырырга килдек. Нәүрүз бәйрәмнәре моның белән генә шикләнми. 22 март яз бәйрәмен Азәрбайҗан халкы дәвам итте. Таҗиклар, дагестанлылар, төрекләр зурлап бәйрәм итмәсәләр дә, үз даирәләрендә Нәүрүзне читләтеп үтмиләр. Хатын-кыз актриса булуның иң зур плюсы нәрсәдә синеңчә? Дип сорыйсың миннән. Әйе, менә синеңчә. Әлбәттә, инде һәр спектакль саен сиңа гашыйк булган иратлар чәчәкләр бирүе, аларның сиңа матур тәмле кәнфит тортлар менгерүе, синең алда сокланып баш июләре, сине төрле свиданияларга, катерларга, яхталарга йөзәргә чакырулары. Ялгышасың, дустым, ялгышасың. Минемчә, иң зур плюс ул да булса шушы костюмнарда. Кичә генә син патша бикә идең, ә бүген инде хәйләкәр төлке образында. Бу бит шәп. Дөрес. Хатын-кызлар ни дисәң дә һәр нәрсәнең уңай ягын таба беләләр. Сыкланам шул үзебезнең татар кызларына. Ел сайын Галескар Камал театры сәхнәсендә чын татар кызын сайлыйлар. Менә быел да мәркәзебезнең иң шибәр, зирәк, сылу, зыялы кызлары жюрига татар кызы образын тасвирлый. Татар кызы 2011 нинди булырсың? Иң күркәм сыйфат татар кызы өчен ул тыйнаклык дигән. Бу тыйнаклык дигән төшенчә, бу тыйнаклык дигән сыйфат үз эченә бик күп нәрсәләрне ала. Монда шулай ук ялчанлык та, монда булганлык та, күркәм сабырлык та керә. Шулай булгач менә мин бар тик татар кызында шул тыйнаклык дигән әйбер күрәсем килә. Гүзәллек, уңганлык конкурсы Казан шәһәре башкарма комитетының телләр үсеше һәм иҗтимагый оешмалар белән бәяләнешләр бүлеге Мәгариф идарәсе Абдулла Алиш исемендәге балалар иҗаты йорты тарафыннан уздырылды. Быелгы бәйге Габдулла Тукайның 125 еллыгына багышланган иде. Шуңа сынаулар бөек шагыйребез иҗаты белән бәйле. Дөресен әйтергә кирәк, быелгы кызларның һәрберсенең үз сөйкемле сөяге бар. Гүзәл татар кызларына хас булган тыйнаклыгы белән алды. Ширин моңлы профессиональ тавышы белән көчле ягын ул һәр конкурста күрсәтергә тырышты. Алсу бию сәләте белән шаккатырды. Әдәбиятка гашыйк кыз Алинәнең фантазиясына оста бикә бәйгесендә кул чапмый калып булмый. Тукайның гомере шәшәк гомере кебек үк кыска булган, ләкин аның әдәби мирасы бай
һәм озын гомерле булып калачак. Әдилә яхшы әзерлеге, тырышлыгы белән сөендерде. Шигырь укуда Земфирага тигезләр юк. Ландыш исә чын мәгънәсендә зыялы кыз. Шуннан гына дәртләремә дәрман табам. Һәрберсе татар кызы точно лаек һәм моңа өмет итте. Тыңладым әкрен генә искәндә бәйрәм көҗилен, ансыда сөйли тагын бәйрәм бүген, ансыда сөйли тагын бәйрәм бүген. Бүгенге көндә әби бабаларыбызның гореф-гадәтләрен саклап килүче, милли мәдәни кыйммәтләребезне белүче татар кызлары бар микән ул? Әлбәттә, биредә ул басып та тора инде. Һәм татар кызы ул инде әйтәсем килә бар яктан да камил булырга тиеш. Үзенең итагатьлеге, намуслыгы белән, үзенең рухи байлыгы белән, әйтик тышкы кыяфәте белән дә ул сөендереп торырга тиеш. Һәм әйе, мин бирегә сынашырга килдем. Жюри әгъзалары гадел хөкем итеп алыр. Бәлки минем аша татар кызларының иң асылын танырлар да. Әйләнә, талга ефәк бәйләнә. Әйләнә, талга ефәк бәйләнә. Тагын бер күрәсем килә, күргәч телләр бәйләнә. Тагын бер күрәсем килә, күргәч телләр бәйләнә. Иң моңлы татар кызы һичшиксез бу бәйгедә җиңәргә тиеш. Дәреслектә дә татар кызы 2011 исеменә иң моңлысы лаек булды. Менә ул жюри күрергә теләгән бүгенге татар кызы. Бер сүзсез сылу, шәрык шибәре, моңлы, күп телләр бүлүче, заман белән бергә атлаучы кыз. Точны Гөлзада Сапиуллина оныгы Аль-Анси Ширинга кидерттеләр. Татар кызы 2011 бәйгесенең тулы версиясын син тиздән Яшь ТМБ каналында күрә алачаксың. Әйе, достым, кояш булып булмый, әмма кояшка үрелеп була. Тик шунысы да бар бит, өскәрәк менгән саен аннан тәгәрәү дә куркынычрак. Сине бу куркытмыймы, Алмаз? Дөресен әйткәндә, театрда да гади тормыштагы кебек төрле хәлләр була. Театр дулкыны сине суга, уңга, өскә, аска ташларга мөмкин, ләкин һәр нәрсәгә дә аяк акыл белән карарга кирәк. Һәм дә инде түзем, сабыр, һәм дә инде гадел фикер йөртә белергә өйрәнергә кирәк. Мин инде дулкынлана башладым, Алмаз, син дулкынларың. Хәзер тынычланырбыз, чөнки иң яхшы тынычлану усулы ул киләсе сюжетны карау. Нәфислек, матурлык, осталык, төгәллек, зур ихтияр көче. Әлеге сыйфатларны бер спорт төры берләштерә. Аңлагансыздыр, сүз нәфис гимнастика турында бара. Бу спорт төрен ишетүгә күз алдына танылган гимнастка Алинә Кабаева килә. Түбән Кама шәһәрендә узган турнирда Алинә исеме астында узды. Я довольна той организацией, которая проходит сейчас здесь. Турнирның оештыру дәрәҗәсе белән мин канәгать. Барда бик югары дәрәҗәдә оештырылган. Монда балалар өчен бөтен уңайлы шартлар да тудырылган. Җылы бүлмәләр, автобуслар, хәтта буш вакытлары да каралган. Тренерлар да турнирдан бик канәгать калыр дип уйлыйм. Яшь кызларның барысы да кумирларына охшарган. Шул ук вакытта кабатланмас булырга тырыша. Гади костюмнардан баш тартып, берсеннән-берсе матур, төсле-төсле киенгәннәр. Күпчелек командалар бюджетлар темасын үзеткән. Шуңа да бу турнирда бал кыртлары, күбәләкләрне күп очратырга була иде. Кызларның исә бу күренешкә үз фикере. Они веселые, смешные. Без нәкъ бал кыртлары кебек, бердә тик тормас, бик шаян һәм гел хәрәкәттә. Түбән Камада узган сайлап алу турниры яшь гимнасткалар өчен үзләрен күрсәтергә менә дигән мөмкинлек иде. Казакстан, Азәрбайҗан, Ульяновск өлкәсе, Екатеринбург, Геленджик һәм Россиянең башка шәһәрләреннән килгән 400ләп катнашучы арасында үзебезнең Казан командасы Приволжанка иң яхшысы дип табылды. Come on! Казанның нәq үзеннән игълан итәм, килеп җитте сезгә ярдәм, я сәлам. Егетләр төркеме бала мишкин дип аталабыз без. Сәхнәдә булганда башкаларнысы булдырабыз, күзне ачып яңашы. Менә бу кыз бер дигән булыр шушы.
Менә бу җыр шлягер булырга әзер. Бөтен Европа Шәбәкәм кабул итә. Берләр итеп сәхнәне сыркы тигәйдә. Евровидение бары тик татарны көтә. Исләренә төшереп китик матур көннәрен. Шыңгыз хан белән Атиланың килеп йөрүләрен. Әзерләнүләрне кушка утмасын өчен безгә ташлап китәрсез. Бер-ике көмеш тиен. Алтын булса да ярый. Әйдә түләп бос. Без бит кызыңны дөньяга чыгарабыз. Әйдә бос, әйдә түләп бос. Әйдә бос, әйдә шомарак бос. Biz әзерлибез шоу. Go, бала мишкин, go. Әйдә бос, әйдә түләп бос. Әйдә бос, әйдә шомарак бос. Biz әзерлибез шоу. Go, бала мишкин, go. Şırlıqalı dostum Bala müşkün kiyine, şul bala müşkün kiyine, yüreğim siyine. Kazanın tarihi elle koyan beline. Bala müşkün düşüp çumak kazan kaban kulline. Şanlıqasın dışıydı, kireği benle bildik. Gülecek kömüşün, jırlarımız dedik. Sizge bizni kireklikti, bildirdik biz. Zaman bayı Hamza Neşka yegirip gittik biz. Eyde bos, eyde tüle bos. Eyde bos, eyde şımarak bos. Biz əzirliyiz show. Go, bala müşkün, go. Yaud qasal, yasu qasal, ya qayğımdan arala. Yaud qasal, yasu qasal, ya qayğımdan Eyde bos, eyde tüle bos. Eyde bas, eyde şımarak bas. Biz əzirliyiz show. Go, bala müşkün, go. Eydə bos, eydə tüle. Aha. Eyde bos, eyde tüle bos. Eyde bas, eyde şımarak bas. Biz əzirliyiz show. Go, bala müşkün, go. Театр ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер яңа спектакль аны яшәртә. Тиле артист бөтен гомерен бирә аның сәхнәсендә яшәргә. Я? Шәп әйттең, Алмаз. Достым, син уйлыйсыңдыр, ни өчен әле булар 30 минут буе кеше күрмәгән, белмәгән төрле театрның почмакларында йөриләр дип. Без сиңа аның җавабын да әйтәбез. Моның җавабы бик гади, чөнки Халыкара театр көнендә без сине театрның әлегечә күрмичә һәм белергә өлгермәгән почмакларын, оркестр чокырларын һәм дә инде сәхнә түшәмендә нәрсәләр булганлыгын күрсәтә алмыйча булдыра алмадык. Достым, һәм шуңа күрә инде тапшыруның азагында бер генә сүз әйтәсе килә. Театр көне белән сезне, дуслар. Сезне генә түгел, дөньяда булган барлык театрларында, шулай ук Татарстанда эшләп килүче 14 театрында Халыкара театр көне белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Синең белән ярты сәгать дәвамында театр жанлы Венера Һәм киләчәктә әле бик зур һәм дөньяда бик танылган булачак артист Алмаз Гәрәев иде. Рәхмәт, дизер. Шундый рәхәт, мондый ягымлы сүзләр ишетү. Амин бүрек, Алланың амин дигән сүзләренә туры килсен. Достым, киләсе очрашуларга кадәр сау бул, яшьләр тукталсын кара һәм спектакльләргә йөр. Сау бул.